Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Игелекле уллар Лаиш районында танылган ике хәйрияченең әниләре исеме белән аталган Ак мәчет Зәйнәп мәчете ачылды. Хыял янәшәдәгене Сабаның туган якны өйрәнү музее яңа заманча бинага күчәргә җыена. Дәвамы бар, бабасының һөнәрен дәвам итүче Әмир Вазагыев кышын канатлы дусларын җимлекләр ясап сөендерсә, хәзер сыерчыкларга оя әзерли. Казанда киләчәк уеннары дәвам итә. 3 мартка кадәр катнашучылар үзләрен виртуаль һәм чын спорт мәйданчыкларында сынап карый ала. Әлеге ярышлар Россия өчен генә түгел, бөтен дөньяда зур кызыксыну уятты. Дөньяның 100 иленнән 260 команда һәм 2000ннән артык спортчы катнаша. Ярышлар 3 мартка кадәр дәвам итәчәк. Казан Экспода киләчәк шәһәре ачылды. Шул уңайдан бүген кунаклар һәм шәһәр халкы бирегә чакырыла. Анда югары технологияле күргәзмә урнаштырылган. Киләчәк уеннары белән якыннанрак танышырга, кайбер спорт төрләрендә үзеңне сынап карарга мөмкин. Мәйданга керү ирекле. Казан Экспога электричкада яки шаттлда барып җитәргә мөмкин. Алар Җиңү проспекты метросыннан иртәнге 9 яртыдан кичке 7-гә кадәр йөри. Лаиш районында Ак мәчет Зәйнәп мәчете ачылды. Әлеге чарада Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев катнашты. Алла бирсә, мөмкинлек булса, менә шушы мәчеткә килеп укырбыз дип уйлыйбыз инде безнең теләгебез шушы. Үскән төбәктә шундый мәчет булганга, шундый без шатланабыз, горурланабыз. Мәчет 2019 елны төзелә башлый. Әлеге изге эш меценат хәйриячеләр Ирек Богуславский һәм Михаил Сыроватский ярдәме белән башкарыла. Мәчеткә әлеге ике хәйрияченең әниләре хөрмәтенә Зәйнәп дип исем бирелгән. Бөтен шартлар тудырылган, һәммәсе яңа төзелгән мәчетләр, алар менә бу шартларга туры килә һәм ул безнең бер җыелып Алла белән аралашырга шундый урыныбыз була. Мәчет 400 кешене сыйдыра. Ирләр өчен 200 кешелек урын, хатын-кызлар өчен 50 урын. Никах үткәрү залы 120 кешене сыйдыра. Шулай ук монда мәдрәсә эшләячәк. Мәчетнең биеклеге 36 метр. Бу Татарстанда иң биек мәчетләрнең берсе. Кем Аллаһ ризалыгы өчен мәчет булса, мәчет ясаса, катнашса, Аллаһ белән бәйтә фи җәннәт. Аллаһ субханаһу ва тааля кешеләр җәннәттә бер йорт бүләк итәр. Ак мәчет Зәйнәп мәчетенең имам хатибы итеп Алмаз хәзрәт Мөхлисов билгеләнгән. Заман таләпләренә килеп иттереп төзелгән, бар гомумән керә торган ишек һәм бар аерым хатын-кызларга керә торган ишекләр, ир кешеләргә керә торган ишекләр һәм шулай ук хатын-кызлар өчен намаз бүлмәләре дә аерым бар һәм шулай ук тахарат бүлмәләре дә аерым куелган. Әлхәмдүлилләх, менә бу мәчеттә язулар гарәп графикасы мин яздым. Мин хәзерге вакытта мәчетләрне 28 мәчеттә катнаштым. Алия Галиуллина, Эльвира Файзуллина, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары, Лаиш районы. Саба районының тарих белән кызыксынучылары туган якны өйрәнү музеен зур якты бинада күрергә хыяллана. Хәзерге вакытта ремонт төзекләндерү эшләре бара. Язмабыз Саба районыннан. Саба туган якны өйрәнү музее моңа кадәр Саба үзәк китапханәсендә эшләп килде. Шулай да иркен заманча музей кирәклеге көн тәртибендә иде. Һәм ниһаять 2021 елда музей яңа биналы булды. Биредә хәзерге вакытта капиталь ремонт һәм музей эшчәнлеген камилләштерү эшләре бара. Аллаһка шөкер, шушындай зур зданиягә күчү мөмкинлеген безгә булдырдылар җитәкчеләр, бик зур рәхмәт. Хәзерге вакытта 456 квадрат метр монда безнең. Әлегә монда ремонт эшләре барса да, кайда нәрсә буласы төгәл билгеле. Иң сөенечлесе балалар белән дә эшләү өчен мөмкинлекләр күп була. Музейның төп байлыгы экспонатлар. Үткәнне, бүгенгене, киләчәкне чагылдырган бүлекләрдән тыш, районда эшләп килүче оешмалар турында да бүлек булачак. Экспонатлар туплауда һәркем үз өлешен кертә ала.
Иң зур өлешендә инде булачак хәзерге заманча технологиялар белән, мультимедиа технологиялар белән корылган экспозиция булачак. Әлбәттә булачак вакытлы куеп тора торган экспозиция урыныбыздагы безнең кергәндә фойе өлешендә була инде ул. Һәм дә әлбәттә инде аерым бер бүлмәбез бар. Ансы инде балалар белән шөгыльләнә торган районыбыз тарихын һәм анда киләчәк буынга җиткерә торган бүлмә булачак. Ремонт эшләрен Ремстройсервис оешмасы алып бара. Милли бизәкләр уелган музей диварлары урамнан ук үтеп баручыларны үзенә җәлеп итә. Иштәге эшләргә килгәндә стеналар әзер, кулланыла торган материаллар бик сыйфатлы. Иң беренче түшәмнәрдән башладык. Башта демонтаж эшләре булды, аннары шпаклевочный эшләр, аннары стеналарны икешәр-өчәр тапкыр шпаклевать итеп чыктык. Әле ул шпаклевать итү генә түгел, аның астыннан грунтовать итеп эше бик күп булды инде моның. Музейлар халык хәтерен саклауда бик зур урын алып тора. Шул ук вакытта музей эшчәнлеген алып баруда заманча эш алымнары да таләп ителә. Саба туган якны өйрәнү музее яңа бинада ачылганнан соң экспонатларга бай, шул ук вакытта заманча музей булыр дип көтелә. Ләлә Зайнуллина, Райла Галәвина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Буа районының Килдурас авылындагы Республика балалар санаториясе ярты ел элек капиталь ремонттан соң ачылды. Яңартылган бина заманча җиһазлар. Балаларны дәвалауда нинди яңа мөмкинлекләр кулланалар? Алдагы язмада. Республика билгеләнүендәге балалар санаториенда барлык урыннар тулы. Биредә балалар укуда аерылмыйча ял итәләр. Табиб күрсәтмәсе буенча процедуралар үтәләр. Шифаханә бер юлы 50 баланы кабул итә. Еш кына сыйныф белән дә киләләр. Санаторида берничә юнәлештә дәвалану алып барыла. Санаторийның баш табибы Җәвидә Шәмгунова әйтүенчә, биредә ковидтан соң организмны ныгытуга эшләүче медицина аппаратлары да бар. Санаторий балаларны ел әйләнәсе кабул итә. Җәй айларында агым тагын да арта. Дәвалануның дәвамлыгы 21 көн. Бу барлык процедураларны алуга җитәрлек вакыт. Полноценное лечение они получают 3-4 до 5 процедур. Санаторийдагы шартлар капиталь ремонттан соң танымаслык үзгәргән, мөмкинлекләр арткан, бу ел җәй аның территориясен төзекләндерергә планлаштыралар. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Милләтләр арасындагы дуслыкны бердәмлек җепләрен ныгыталар. Ел сайын Фатиха Аитова исемендәге татар телендә белем бирүче 12нче гимназиядә Татарстанда яшәүче халыкларга багышланган фестиваль уза. Укучылар милли ризыклардан күргәзмә оештыра. Аларның мәдәниятен чагылдырган чыгышлар әзерли. Безнең гимназиябызда халыклар дуслыгы фестивале ул 2016 елдан Берлинде үткәрелә. Быел 8нче тапкыр үткәрәбез. Биредә безнең 2нче класстан алып 10нчы класска кызлар катнаша. Класслар барысы да зурлап әзерләнеп, менә үзегез күреп торасыз. Алар халыкларның төрле йолаларын, гореф-гадәтләрен күрсәтәләр, шулай ук ризыклары белән бүлешәләр. Һәм әлбәттә инде сәхнәдә дә безнең чыгышлар булачак. Зәй районының Кәрәкәс авылында яшәүче Әмир Вазагыев остаханәсендә эш иртәдән башлана. Кышын канатлы дусларга җимлекләр ясап сөендерсә, хәзер сыерчыкларга оя әзерли. Кәрәкәс авылында яшәүче Әмир Вазагиев остаханәсендә эш иртәдән башлана. Кышын канатлы дусларга җимлекләр ясап сөендерсә, хәзер сыерчыкларга оя әзерли. Әмир абый иртәдән кичкә кадәр остаханәсендә берсен шомарта, икенчесен ясый. Станок тавышының тынып торганы юк. Төнлә торып яраткан шөгылен кулына алган чаклары да бар. Төннәрендә торып утырмалым, карватта башка тегене килә дә, булай эшләсәм ничә була, тегелә эшләсәм үзгәртүләр не буенча инде. Җимлекләр кыш уялары гади генә түгел, бизәкләп, сырлап эшләнгән. Һәр кайсы үзе бер сәнгать әсәре. Минем эшләрем кешегә файда китерсә, үзе куаныч ди уста. Аның бер эше икенчесен кабатламый, һәр кайсы үзенчәлекле. 35 ел элек шәһәрдән Кәрәкәскә күченеп кайтып, бабасы нигезендә үзе яңарта ул. Йорт эчендә дә күп әйбер агачтан эшләнгән. Аның заманча итеп бизәкләр уеп ясалган сандыклары инде күп өйнең бизәге. Әмир абыйның агач эшенә хирыслыгы бабасыннан килә. Хәзер исә үзе ныкларына кечкенә өстәл, урындыклар, комод, сандыклар ясап куйган. Вазагиевлар ихатасында һәр сыерчыкка аерым йорт. Ояларны оста 2-3 ел сайын яңартып тора. Үткән яз көне генә алган, барсына да килделәр. Сыерчыклар яладылар, мала чардылар. Хезмәтен һәм бәхетен авылда тапкан Әмир Вазагиев осталыгына сокланмый мөмкин түгел. Киләчәктә дә илһам һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй районы, Татарстан яңалыклары.
Бүгінге шулар иде. Біз яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклagыз, исән, имин булыгыз.